Намус агрофирмасы быел да югары табыш китерүче маржинал культуралар үстерүгә өстенлек бирде. Көнбагышны 4000 гектардан артык мәйданда чәчкәннәр иде. Аның 4 төрле сортын үстереп, урып җыю эшләренә 9 ноябрь көнне кирештеләр. Үшінші күн эшлибез. Бүгінгі күні башкара 8 комбайн. Шулай ук флигель арбалары табылган John Deere тракторлары белән, то есть комбайн безнең бушата флигель арбасына. Флигель арбасы уже весовой устройство белән көйләнгән. Шул бөтен весны чыгарып, күпме вес салынган. Шуны КАМАЗга бушатып, КАМАЗлар белән Бөгелмә элеваторына һәм Актаныш элеваторына ташыйбыз. Басуда эшләүче 8 комбайнга 35 тонна сыйдырышлы бункерлар таккан 2 John Deere тракторы беркетелгән. Алар суктырылган көнбагышны КАМАЗ машиналарына, МТЗ тракторларына бушата. Ташу техникасы басуга кирергә тиеш түгел, чөнки җир тапталып, туфрак структурасы бозыла, киләчәк уңышка зыян килә дигән сүз. Хәзер вакытта 19 центнер гектарына күрсәтеп чыгыла. Безнең быелгы чәчү новый тел технологиясе буенча инде, то есть без никакой обработки почвы. Она плановая урожайность түбәнрәк, но за счет затрат более выгодно булып чыга. Басуда эшләүчеләргә бөтен шартларда тудырылган. Һава торышы мөмкинлек биргәндә, урып җыю эшләрен 2 сменада алып баралар. Biz 2 smenada işləşirik. Birdən ortadan. Birdən ortağa bir. Kombayla fligel tüyləyin, fligel bir tüyləyin. Gəy, suğurtlar. Ничә сәгать Çünkü bir kupalavlıyım da bırak bek. 5-4. Бунда эшләүчеләргә шартлар тудыру буенча читтән килгән механизаторларга, КАМАЗ шоферларына безнең ясалган гостиница бар, җылылык белән һәм бөтен әйбер белән тәэмин ителгән, җылы урыннары белән. Ашау ягыннан 4 тапкыр ашату, төнге сменада булганда төнге сменага отдельно ашату алып чыгу. Агрофирмада чәчү әйләнешен саклауга аерым игътибар бирелә. Көнбагыш басуларын парга калдырып, киләсе елда уҗым культуралары чәчәргә планлаштыралар. Һава торышы мөмкинлек биргәндә, көнбагыш уңышын җыюны 15 көндә төгәлләргә уйлый намуслылар. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.